Яңалыклар вакыты студияда Лейсан Гариева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Азнакойлылар язгы чәчүгә чыкты. Гырыф-гадәтләр кире кайта. Колабызда карга буткасы йыласы узды. Яңа буын сайлаучыларның үз клублары ачылды. 5 апрельдә төнге сәгать 12:30-да Түбән Мактамада янгын чыккан. Аның нәтиҗәсендә 12 метр квадрат мәйдандагы сарай зыян күрә. Үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. 25 апрельдән 14 майга кадәр Республика Министрлар Кабинеты карары проекты нигезендә Татарстанда янгынга каршы режим урнаштырылачак. Бу чорда учаклар ягу, каты көнкүреш калдыкларын, коры үлән һәм чүп-чарны яндыру тыела. Җәмәгать туклануы учреждениеләренә мангалларда, кыздыру урыннарында ризык әзерләү өчен ачык ут кулланырга ярамый. Азнакай районында хуҗалыклар язгы чәчүгә чыктылар. Районда беренчеләрдән булып бу эшкә Союз агро җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте кереште. Хуҗалыклардан эш ничек оештырылган, кыр хезмәтчәннәренең кәефләре ничек, бу турда алдагы видеоязмада таныштырабыз. Биредә эшләр 2 сменада алып барыла. Монда тормалау да, чәчү дә, катуклау эшләре дә башкарыла. Тәҗрибәле хезмәткәрләр белән янәшә студент егетләр дә көч куя. Шуларның берсе Никита Арсланов. Азнакай политехник техникумында автомеханик һөнәрен үзләштерә ул. Пришли представители. Хәзерге вакытта мин биредә практика үтәм. Миңа Союз агро хуҗалыгы турында сөйләделәр. Биредә акча эшләү һәм практика үтәр өчен менә дигән шартлар бар диделәр. Чему-то подучиться. Быел район буенча 97 мең гектардан артык җирдә эш башкару планлаштырылган. Шулар эчендә бөртекле һәм кузаклы культуралар 53 мең гектар мәйданда, аның 12 мең гектарга якыны көзге культуралар, 41 мең гектардан артыгы язгы культуралар. 13 мең гектардан артык техник культуралар һәм инде терлек азыгына 14 мең гектарга якын мәйданда чәчү эшләре алып барырга планлаштырабыз. Бүген сәкәндә 1 гектарга 65 килограмм тәсир итү көчендә ашлама топланды. Ашламалар кайта. Алар рәхмәтен әйтәсе килә Авыл хуҗалыгы министрлыгына. Вакытында бөтен субсидияларны алдык. Бик олы терәк булды. Егетләрнең кәефләре яхшы, яз да матур килә, бердәмлек булганда эш гөрләп бара. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә язны каршылау йоласын искә төшерделәр. Биредә карга буткасы музыкаль театральләштерелгән тамашаны бушлай карап була иде. Шулай ук илдәге иң зур төрек музыка уен кораллары күргәзмәсе белән таныша алдым. Алмат шәрлек урын булмаган чарада безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Шараның күп санлы кунакларына борынгы еланы Әлмәт музыка көллиятенең халык сәнгать иҗаты бүлеге студентларыннан театральләштерелгән тамаша рәвешендә дә Яңа Суркино авылыннан Палан ансамбленнән концерт номерлары белән дә тәкъдим ителде. Театраль тамашага килгән һәркем әби-бабаларыбыздан килгән матур милли гореф-гадәтләребезне күрә, халык сынамышларын ишетә алды. Каргалар кайткач кына яз җитә, халык сөйли. Каргалар кана язны алып киләләр. Карга буткасы хәзерге төрки телле халыклар өчен үзенең тылсымлы әһәмиятен югалтса да, аның берләштерүче ролен исәпкә алырга кирәк. Бу бәйрәмдә һәр кеше үзен зур этник гаиләнең бер өлеше итеп тоя алды. Бу идея бутка әзерләү процессына үзе салынган. Ул вакытта общинаның һәр әгъзасы үзенең азык-төлек өлешен гомуми казанга кертә. Ә йолада катнашучылар әзер бутканы сынап караганда һәркем гомуми фатиха кисәге ала дип санала. Яшь буынның саф татарча сөйләшүеннән тыш күмәк җырлар да башкаруы тамашачыларга күтәренке кәеф бүләк итте. Кечкенәдән таныш булган Шума үрдәк, Шума каз кебек милли матур уеннар карау татар җанлыклы һәркемне мәктәп елларына, яшьлегенә кайтаргандай булды. Бирегә килүчеләр илдәге иң зур төрек музыка уен кораллары күргәзмәсе белән дә танышты. Сегодня музыкальный колледж показал очень даже интересный, сюжетный такой, именно весенний праздник. Вообще я удивлен, что в Альметьевске есть такой зал для инструмента мира.
Әлмәттә беренче яшь сайлаушы клубының официаль ачылышы игълан ителде. Мартның 17-сендә эшли башлаган клуб әгъзалары инде 2 утырыш үткәрергә өлгергән. Рәис сайлап үз логотипын, флагын булдырганнар. Яшьләрне сәяси яктан культуралаштыру буенча планнар яңгырады. Дәүләт һәм җәмгыять киләчәге яшьләр кулында. Яшь сайлаучылар клубы да, оештыручылар да шулай дип саный. Аның төп бурычы яшьләрне сайлау процессына җәлеп итүнең иң нәтиҗәле формуларын гамәлгә ашыру. Әлмәт шәһәренең яшь сайлаучылар клубы үз фикерләрен белдереп, яңа ачышлар, үз идеяләре белән уртаклашырга теләгән яшьләр җәмгыяте. Клуб әгъзаларының әлбәттә максатлары да югары. Повышение интереса молодежи к процедуре выборов, привлечение внимания молодежи к актуальным вопросам избирательного права и формирование у молодых людей позитивного отношения к выборам. Катнашучылар клуб эшчәнлеге, якын арага куелган эш планнары белән бүлештеләр. Клубның гамәлдәге составы белән таныштырдылар. Я считаю идею клуба очень интересной и в первую очередь полезной для нас, для подрастающего поколения. Вот, так как правовая грамотность очень важна, так как в школе, помимо предмета обучения, никак дополнительно ее не объясняют. Бүген клуб үз эшенә 17 яшь сайлаучысын алган. Һәрберсе сайлап алу этабы аша үткән. Безнең собеседование булган иде, бик күп кеше иде һәм шул портфолиоларны китереп, шунда җыелып исполкомда собеседование булып мине алдылар. Мин уйлыйм, һәрбер кеше сайлауларда катнашырга тиеш. Чөнки безнең тавыш киләчәгебез өчен бик мөһим. Яшь сайлаучының яшь чикләве 14 яшьтән 25 яшькә кадәр. Клуб әгъзаларының саны чикләнмәгән. Калабыз данын еракларга таратучылар арасында спортчылар да бар. Сәламәт тормыш рәвешен алып баручы һәм көч белемнәрен бар тик спорт залларында гына кулланучы студентлар спортчыларның уңыш сирләре нәрсәдә икәнне безнең хәбәрчебез Лина Хәсәншина сөйләр һәм берничә нәтиҗәле студент булган Әлмәт спортчысы белән таныштырыр. Республикабызның иң яхшы грек-рим стиле көрәшчеләренең берсе булган Адель Насибуллин Әлмәт физик культура коллеҗатының 4нче курсында укый. Спортчы студент узган елда спорт мастер нормативын үти. Адельнең уңышлары арасында халыкара турнир, иратлар буенча округ ярышларында призлы урыннар яулау һәм Идел буе федераль округы беренчелегендә җиңү. 19 яшьлек Адель Насибуллин грек-рим көрәшендә 12 ел һәм уңышның сире тренерларның әйткәнен ишетә белүдә һәм дисциплинада дип саный. Стараемся убирать всякую вредную еду, сладкое поменьше употреблять. В основном только то, что тебе дает пользу. Калабызның физик культура коллеҗатында 2нче курста укучы Дарина Сабитова ирекле көрәш белән 4 ел шөгыльләнә. 2023 ел уңышлы башлану, тырышлык, тренировкалар нәтиҗәсе дип саный. В этом году я выступала на Республике Татарстан, там стала первой, и еще выступала на первенстве Приволжского федерального округа, я стала бронзовой призеркой. Вот, сейчас готовлюсь к первенству России. 18 яшьлек Әлмәтле Ильяс Зинуров Башкортстан Республикасының Стәрлетамак шәһәрендә белем ала. Физик культура коллеҗаты студенты грек-рим көрәше белән 10 ел шөгыльләнә. Бер вакытта да спортны калдыру уе килмәде ди Ильяс. 4 ел элек Польшада узган Европа беренчелегендә призлы урын яулаган спортчының җиңү исемлеге елдан-ел арта гына. Международные турниры выигрывал в Беларуси, которые проходили там, я стал первым. Также становился на еще одном турнире в Беларуси первым. Ездил на первенстве ПФО, там стал первым до 20 лет. Ездил на первенство ПФО по мужикам, там стал вторым. Также в Ингушетии проходил международный турнир, там я стал третьим. Әлмәттә җиңел атлетика эстафетасы узачак. Халыкара хезмәтчәннәр бердәмлеге көненә багышланган 63-нче җиңел атлетика эстафетасы 1 майда узачак һәм 500 кешене җыярга планлаштыра. Быел эстафета милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы. Шулай ук Әлмәтнең 70 еллыгы эгидасы астында узачак. Һәрвакыт гасырлар буе дәвам иткән традицияләрнең төп саклаучысы көчле гаилә булган һәм булып кала. Шуңа да ярышларга гаиләләр белән килергә чакыралар. Эстафета Ленин Җәлил урамнары киселешеннән 9 сәгатьтә башлана һәм 14 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Финиш Ленин Маяковский урамнары киселешендә узачак. Бу вакытта Ленин урамына Гагарин, Радищев, Пушкин, Чехов, Островский урамнарыннан транспорт хәрәкәтен туктатырга планлаштырылар.
Бейік жеңі күні алдынан Луч әлмәтілі компаниясы үзелінің иреклігі үшін кірәшті жеңі еолыған халық батырлығына хұрмәт езінен бұл месяц май соғыш еллары жырлары бәйгісін ұздыра. Тілеген харкім түркім жүйіп дуэтта яки коллективта жырлы ола. Қатнашушылар хынәри жүршілар бұлмасқа хам 7 ештен үлкен бұлырға тейіш. Ғаризалар 10 апрельға кәдер 32-87-78, 8-919-622-01-82 телефонлары бойынша қабыл етілім. Бүгінгі шулар еді. Мен Лейсан Галиева, монтаж операторы Олия Бейрамалова сіздің білен сау болашабыз. Есен сау болыңыз.